Вакиф Нуруллин. Аккан су юлын табар. 20-нче дәфтәр. Шулай бер ел үтте. Тагын көз килде. Тагын игеннәрне районда беренчеләрдән булып урып җыйдык. Бөртеклек культураларның барлык төрләре буенча да уңыш узган елдагыга караганда шәбрәк булды. Димәк, иң тырыш колхозчыларны бүләккә тәкъдим итәргә мөмкин булачак. Мин шулай уйлап, шулай ышанып йөрим. Ишетәм, бүтән колхозлардан исемлекләр сорап алгалый башлаганнар. Ә бездә анда тында бирүче юк бу хакта. Тоттым да бер көнне 3нче секретарьга шалтыратып сорадым. Шулай дим, ишетәм дим, чыннан да шулаймы, әллә имеш-мимеш сүз генәме дим? Чыннан да шулай ди бу. Авыл хуҗалыгы идарәсенә бу хакта инде 15-20 көнлек үк әйтелгән иде бит. Сезгә һаман хәбәр итмәделәрме әле ди. Менә шуннан минем бөтен тормозлар ычкынды инде. Алайса телефоннан гына булмый, алайса мин үзем сезнең янга барам хәзер дидем дә районга үзем киттем. Хәзер миңа диңгез тубыктан. Хәзер мин беркемнән дә курыкмыйм. Картлар әйтмешли, муены булса камыты табылыр. Председательлектән китсәм китәм, әмма шәйхине дә бер селкетеп китәм. Башкача булмый. Була алмый башкача. Мин дә адәм баласы. Минем дә нервым бар. Шушылай итеп, үземнән дә бигрәк менә дигән колхозчыларны кимсеттереп йөргәнче ичмасам, шәйхинең кем икәнен фаш итеп, җанымны тынычландырып китәм дип, бик каты гайрәтләнеп, Гали Даутовичның үзе белән сөйләшмәкче булып барган идем. Әмма анда барып кергәч, гайрәт бик тиз сүнде. Ни өчен дигәндә, Гали Даутович урынында юк, колхозларга киткән иде. Шуңа 3нче секретарьга гына мөрәҗәгать итәргә туры килде. Ә ул, мин кызып зарымны сөйли башлагач, иңлек, сез, иптәш Вәлиев, кыскатын түгел бит. Нигә шулай тырпылдыйсыз? Нигә пожар чыккандай кабаланасыз? Дип, тизгенемнән тартып куйды. Аннары, бөтен хәсрәтегез шул гына идеме? Дип сорады. Ничек инде шушы гынамы? Дидем мин, аның шулай тыныч булуына шак катып. Моннан да зур тагын нинди гаделсезлек булуы мөмкин инде. Мин бит миңа ачу итеп, бөтен колхоз алдынгыларын шәйхинең инде 2нче мәртәбә кимсетүе хакында сүз алып барам. Неужели шушылар аз инде сезнең өчен? Секретарь сәер генә итеп, үзе өчен генә елмаеп куйды. Аннары әйтә бу миңа. Юк, сез сөйләгәннәрне аз дип әйтмим мин. Сез дөрес әйтәсез. Ләкин шулай да монда каравыл кычкырырлык нәрсә юк. Дөньяда моннан катлаулырак эшләр дә бетәсе түгел, иптәш Вәлиев. Ярый, Шәрифуллин белән мин үзем сөйләшермен. 1-2 көннән звонить итегез үземә. Мәсьәләне ачыклап куярмын. По-моему, ул тоже не во всем прав. Хәтер без аңлатырбыз. Ә сез, Вәлиев, тоже артык цәбәләнмәгез. Кайтыгыз да тыныч кына эшли бирегез. Менә шул булды минем ул көнне дөньяны айкап ташлардай булып ашкынып йөрүнең нәтиҗәсе. Бер караганда секретарь да хаклы иде. Көн саен гына түгел, сәгать саен әллә нинди катлаулы мәсьәләләр чыгып тора бит аларга да. Кайда нинди гаделсезлек булган, кайда кемне урынсызга кимсеткәннәр, барысы да хаклык эзләп райкомга килә. Минеке ише зарларны күп ишеткәндер инде ул. Ләкин ничек кенә булмасын, менә бу конкрет очракта мәсьәләне ул күңеленә якынрак алырга тиеш иде минемчә. Ни өчен дигәндә, Шәрифуллинның гаделсезлеге системага әйләнеп баруын, ә моның җитәкче кеше өчен бик хәтәр нәрсә икәнен ул идеология секретаре аңларга тиеш иде бит инде. Әмма мин ашыгыбрак үпкәләгәнмен икән секретаребызга. Ул әйткән көнне көтеп, аңа шылтыратып торуның кирәге дә булмады. Секретарь белән сөйләшкәннең 2нче көнендә үк шәйхи миңа үзе шалтыратып, алдынгыларыгызның исемлеген нигә җибәрмисез? Нигә сузасыз анда? Диде. Әллә кайдан сизеп торам, үз теләге белән шалтыратуы түгел. Мәҗбүр булганга шалтыратуы иде бу. Шул ук вакытта ул хаклы булып калырга да тели. Инде әллә кайчан әйтеп куйган шикелле итеп, нигә сузасыз дип, мине гаепле дип калдырырга маташуы иде. Эшләр булайга киткәч, мин дә аның ни әйтүен аңламаганга салыштым. Нинди исемлеге ул? Нинди сузу турында сүз алып барасыз сез, мин әйтәм? Ничек инде нинди исемлек? Бер алдынгы колхозчыгызны
хөкүмәт бүләгенә тәкъдим итү өчен документлар әзерләп китерергә дип әллә кайчан әйтелгән иде бит инде. Үзегез онытасыз да, аннары райкомга жалоба белән чабасыз. Кем хәбәр иткән иде соң безгә? Кем булсын, мин үзем? Язма рәвештәме, әллә телефоннанмы? Анысы не важно. Юк, важно. Бик тә мөһим бу минем өчен. Нәрсә син анда хатын-кыз шикелле һаман бер нәрсәне чәйнисең? Ну, телефоннан мин үзем шалтыратып әйттем ди шуннан. Кемгә әйттегез? Кем белән сөйләштегез? Карале, мин синең үзеңнән сораштырырга дип шалтыратам, син миннән сорап алырга җыенасың, Сорап алу түгел бу, мәсьәләне ачыкларга тырышу. Тагын бер тапкыр әйтәм. Әйдә, телеңә салынма. Үткән биткән. Миңа көненә йөзләрчә кеше белән сөйләшергә туры килә. Аларның барысында шайтан үзе дә хәтерли алмас иде. Син әйдә, бүген үк алдынгы механизаторыңа тиешле документлар әзерләтеп җибәр. Мин аның белән нигә әле бер генә кеше, нигә 2 яки 3 кешегә документ әзерлисе түгел? Безне бит инде 2 ел рәттән читләтеп үтеп бардыгыз дип тарткалашып карармын дип торган идем, ләкин ул трубкасын куйды. Әмма мин барыбер үземнекен иттем. Кайтып, партком белән бергәләп, идарә утырышы уздырып, 2 кешегә документлар әзерләттем дә, аларны үз кулым белән шәйхигә илтеп бирдем. Биргәндә, әйтәсе сүзләремне әйтеп, әгәр безнең кандидатураларны исемлектән төшереп калдырсагыз, эшне зурга җибәрәчәкмен дип кисәтеп кайттым. Әнә шул каты сөйләшүнең нәтиҗәсе булды булса кирәк, ул елны безнең механизаторларның икесенә дә бүләк, берсенә орден, берсенә медаль бирделәр. Моңа мин үзем бүләкләнгәннән дә булайрак куандым. Чөнки бу бүләкләр гади бүләк кенә түгел, бәлки шәйхи миңа каршы куйган киртәләрне җимереп, димәк, аны җиңеп алынган бүләкләр иде. Әмма бу аны бөтенләй үк җиңү дигән сүз түгел иде әле. Аны тәмам җиңеп чыгар өчен миңа үзебезнең уңышны районда гына түгел, бөтен республика колхозлары арасында беренчеләр рәтенә чыгарырга кирәк иде. Шул чакта гына мин үз алдыма куйган бурычымны үтәлгән дип санаячакмын. Шул чакта гына йокысыз төннәремне, тынгысыз көннәремне заяга үтмәгән дип исәпләргә мөмкин булачак. Тик шул чакта гына мин хезмәт фронтындагы көрәштә дә шәйхине тулысынча җиңеп чыктым дип әйтә алачакмын. Моңа ирешү җиңел булмаячак. Чөнки шәйхи миннән югарырак урында утыра. Миңа ул башлык. Миңа һәм безнең колхоз эшендә кагылышлы мәсьәләләрдә теләсә кайчан катнаша ала иде. Шуңа күрә мин эшемне айрата сак, айрата төгәл, айрата гадел алып барырга тиеш идем. Дөресен әйтергә кирәк, теге тартышта мин җиңеп чыккач, шәйхи алай вакланып йөрмәде. Хәтта бер юлы 2 бүләк алуыгыз белән дип котлап, кулымны да кыскан булган иде әле. Мин үзем дә, ниһаять, минем дә бөтенләй үк төшеп калганнардан түгел икәнне үзе дә аңлады бугай. Ниһаять, дөньяның кендеге гел аның үзенә генә килеп тоташмавы, моның да башына җитте булса кирәк, ярый инде, соңлабрак булса да аңлавы бик әйбәт дип куанган идем. Шулай 1 ел үтте. 2 ел үтте. Колхозның эшләре әйбәт кенә гел алга бара. Үзем дә заманадан һәм тормыштан артка калмаска тырышам. Яшем 50-гә якынлашса да, читтән торып авыл хуҗалыгы институтын тәмамладым. Унны 36 яшымда кичке мәктәптә укып тәмамлаган идем. Шуннан соң бик арып укыган кадәре дә җитеп торыр дип берничә ел тукталып торган идем. Ләкин аннан күрәм, председательләр арасында минем шикелле урта белемлеләр бармак белән генә санарлык калып бара. Яшьләр килә мәйданга. Югары белем алган яшьләр. Сүзен дә шатнатып сөйли ала, эшен дә бик белеп алып барабылар. Карап тордым да, юк, мин әйтәм, булай булмый. Булай булырга тиеш түгел дим. Эшне алып бару ягыннан әлегә башкаларны алга бик чыгармыйсың. Анысы әйбәт, анысы өчен молодец. Менә уку ягыннан маха биреп барасың. Дөрес. Теге югары белемләрнең байтагы читтән торып укыган кешеләр генә. Читтән торып укып кына син дә әллә ни зур белем ала алмассың. Ләкин ни генә әйтсәң дә, уку булыр әле. Дипломга читтән торыпмы, яисә стационарда укыдыммы дип айырып язып тормыйлар ди бит. Дипломың булса, ичмаса, башкалар арасында йөзең ак булыр. Аннары килеп, институт тәмамлаган шәйхи дә бар бит әле бу дөньяда. Аңа да бу яктан минем белән авыз чайкарга урын калдырмаска кирәк иде. Аннары читтән торып югары белем алган председательләр әйтеп тора. Институтта уку, мәктәптә укуга караганда читен түгел.
Киресенчә, җиңелрәк тә әле диләр. Ә инде синең председатель икәнлегеңне белгәч, укытучылар сиңа үзләре сәлам бирә башлыйлар. Тик сиңа да аларга карата игътибарлы булырга, сораган әйберләрен табып бирергә тырышырга кирәк. Ә алар, алай синең хәлдән килмәслек нәрсә сорамыйлар. Дачаларына тирес китерү, кирәк чагында ит, бал шикелле әйберләр җибәргеләп торуны гына сорыйлар ди. Аларны да бушка түгел, бәясен түләп алалар ди. Булары да минем өчен әллә ни зур яңалык түгел. Чөнки колхозга килгән бүтән артистыдыр, журналистыдыр, врачыдыр, барысы да шулай соранырга ярата. Һәм аларны ачуланып та булмый. Кирәккә сорыйлар бит. Кирәк булмаса, әйләнеп тә карамаслар иде. Кыскасы, ул яктан да алай куркырлык нәрсә юк иде. Һәм мин тәвәккәлләп укырга кергән идем. Вакыт дигәнең тишек капчыктагы борчак шикелле бер туктаусыз ага да тора. Институтны тәмамлаганга да байтак гомер үтеп китте инде. Теге председательләр хаклы булган. Институтта уку, мәктәптә укудан кыен түгел икән. Һәр хәлдә минем өчен шулай булды. Ни өчен дигәндә, анда укыганда кичке мәктәптәге шикелле атнага 4 тапкыр дәрескә барып йөрисе түгел. Үз җаең белән үз өеңдә укыйсы. Ә мәктәптә үземнең малай яшендәге егетләр-кызлар белән бер партада утырып укырга туры килгән иде миңа. Хәтта 8-10 классларда без малай белән бергә укыдык. Тик ул мәктәпкә көндез йөри, мин кичен бара идем. Икебезне дә бер үк укытучылар укыта. Кайчакларда алар миңа бу теманы улыгыз яхшы үзләштергән иде дип ычкындыргалыйлар иде. Ә бит шул укытучылар көндез минем күзгә карап кына торалар. Шулай булмыйча хәле юк. Чөнки һәр кайсының үз хуҗалыгы, тирлек торышы бар. Һәр кайсының колхоз председателенә йомышы төшә. Я машина, я ат, я саламы пешәне, я тегесе, я монысы кирәк. Бер сүз белән әйткәндә, колхозсыз бер атна да яши алмыйлар. Ә син мәктәптә әнә шулар карамагында. Шуларга буйсынырга мәҗбүр. Алар утырды икән утырасың, басды икән басасың, тели икән алар сине хәтта дәрестән куып та чыгаралар. Чөнки син алар каршында бу ишракта фәкать укучы гына. Ә институтта уку, шуның өстенә тагын читтән торып уку. Ул якларыннан караганда гел дә җәннәт икән ул. Елына 2 тапкыр институтка барып, лекцияләр тыңлап, зачетлар, имтиханнар биреп кайтасың да, син үз иркеңдә. Иркеңдә дигәч тә, укысаң ярый, укымасаң ярый дигән сүз түгел әлбәттә. Укырга өйрәнергә кирәк программада күрсәтелгән материалларны. Укырга мәҗбүрсең. Укымасаң, ничек итеп имтихан бирмәк кирәк. Ләкин кабатлап әйтәм, монда син үз вакытың белән, үз җаең белән укыйсың. Аннары институтта уку, мәктәптә укуга караганда кызыграк та. Чөнки анда нәкъ сиңа эшең буенча кирәк булган нәрсәләрне өйрәтәләр. Менә шуңа күрә дә бер дә авырыксынмыйча укыдым мин институтта. 21-нче дәфтәр. Мин шулай алга таба атлаганда, Шәйхи дә тик кенә утырып тормаган. Җитәкчелек итү өлкәсендә ул да үскән, ул да ныгый барган булса кирәк. Мин моны шуннан чыгып әйтәм. 71-нче елның көзендә аны авыл хуҗалыгы идарәсеннән райкомның 1-нче секретаре итеп күчерделәр. Бу урында тагын төп мәсьәләдән бераз читкә китеп торып, кайбер нәрсәләрне ачыклап үтмичә мөмкин түгел. Чөнки шунсыз мин алда сөйләячәк хәлләр аңлашылмаячак. Сизеп торам, укучы күңелендә инде хәзер үк нигә шулай кинәт кенә күчереп куйдылар соң аны дигән бик урынлы сорау тугандыр. Әйе, райком секретарьлары районның партконференциясендә сайланып куела. Әмма җанлы тормыш шул тикле катлаулы, анда шул тикле көтелмәгән хәлләр килеп чыга ки, аларны алдан билгеләп куйган кысаларга гына сыйдыру һич мөмкин булмый. Алыйк әлеге шул Шәйхи белән булган очракны. Аңа кадәр райкомның 1-нче секретаре булып Гали Давытович эшли иде бездә. 50-дән узган булса да, яшьләрчә җитез, эшнең рәтен, сүзнең кадрын белә. Вәгъдә иткәнен җиренә җиткермичә калмый. Булмастайны вәгъдә итми. Таләпчән, җитди кеше иде ул. Секретарьларның шөкер төрлесен күргән булды. Кайберләрен бары тик ул секретарь урынын биләп торганы өчен генә тыңлыйсың. Тик шуның өчен генә аның белән исәпләшергә мәҗбүр буласың. Акыл яшьтә түгел, акыл башта дип тикмәгә генә әйтмәгән борынгылар. Гали Давытовичны без председательләр нәкъ әнә шул чын мәгънәсендә акыллы, чын мәгънәсендә эшлекле һәм чын мәгънәсендә кешелекле булганы өчен хөрмәт итә идек.
әлеге шул акыллы булуы, сабырлыгы, иң кыен чакларда да югалып каушап калмыйча, дөрес, гадел карар кабул итә алуы белән ул безнең барыбыз өчен дә үрнәк иде. Фән теле белән әйтсәк, чын-чынлап зур шәхес, көчле шәхес иде ул. Районны һәм кешеләрне үзенең 5 бармагы кебек белә иде. Райком секретаре нинди булырга тиеш дип сорасалар, мин һич икеләнмичә, менә шушының шикелле булырга тиеш дип иң элек Гали Даутовичны күрсәтер идем. Дөрес. Безнең хәзерге беренче секретаребыз Азат Миңнулович та алай яманларлык түгел. Ул да эшне конкрет эшләргә ярата. Бүтәннәрдән дә шуны ук таләп итә. Әмма ничек кенә булмасын, минем өчен иң идеальный секретарь Гали Даутович иде. Без колхоз председательләре аны секретарь урынын биләп торганы өчен түгел, бәлки акыллы һәм чын мәгънәсендә кеше булганы өчен хөрмәт итә идек. Ул үзе дә безгә шулай хөрмәт белән карый торган иде. Мине аеруча якын итә иде бугай ул. Җыелышларда, киңәшмәләрдә еш кына мактап телгә ала иде. Бер вакыт шулай, гадәтенчә, мине әйбәт яктан телгә алып киткәч, бер колхоз председателе күрәсен көнләшеп, эче пошып тор инде, бигрәк тә яратасыз инде шул Вәлиевне дип реплика ташлады моңа. Гали Даутович, беләсезме аңа ни дип җавап бирде? Әйе, диде ул. Мин уңыш колхозын, аның председателе Вәлиевнең исемен бик еш телгә алам. Нигә булай соң бу? Шул хакта уйлаганыгыз бармы сезнең, иптәш Хабиб Рахманов? Әгәр уйлаганыгыз булмаса, әйтәм. Вәлиевнең колхозы гел алдынгылар рәтендә бара. Чөнки ул эшен күңел биреп, булсын дип эшли. Әгәр минем аны еш мактауга ишегез поша икән, әгәр үзегезне дә шулай мактатасыгыз килә икән, әйдәгез. Рәхим итеп, барлык күрсәткечләр ягыннан да колхозыгызны уңыш дәрәҗәсенә җиткерегез. Ул чакта мин Вәлиевне түгел, ә менә сезне рәхәтләнеп мактармын. Ә хәзергә гафу итегез. Аны мактарга, аны сезгә үрнәк итеп куярга туры килә. Ярату дигән нәрсә ике яклы ул. Үзеңне яратсыннар дисең икән, син дә кул кушырып көтеп кенә утырма. Яраттыра торган итеп эшли дә бел. Яраттырырга тырыша да бел. Кызганычка каршы, сездә әнә шул соңгысы, иң мөһиме һәм иң кирәклесе юк. Кирәк булганда әнә шулай кистереп, бүтән чакта уйламыйча авыз ачмаслык итеп җавап бирә дә белә иде безнең Гали Даутович. Әмма берәүне дә урынсызга кимсетми. Хәтта эшеннән алынган кешеләр дә аңа үпкәли алмый. Чөнки ул ашык-пошык, уплым илаһи гына эш йөртми. Гаепле кеше үзенең гаебен тулысынча танымыйча торып, мәсьәләгә нокта куймый. Ил дәүләт күзлегеннән карап фикер йөртә. Аның белән сөйләшкән чакларда күңелләрен яктырып, дөньяда яшәүнең мәгънәсе тирәнәеп, әһәмияте артып китә торган иде. Алтын бәһасенә тиң шул кеше бер дә истә оста юк чакта кинәт кенә вафат булды да китте. Инде урып җыю тәмамланган, кырда саламнар үмитләргә салып куелган, уҗымнар яшел келәм булып бөркелеп чыккан, тик бәрәңге аласы калган иде дә туңга сөреп бетерәсе бар иде. Уңыштан начар түгел. Бөртеклеләрдән район буенча гектарыннан 19,2 центнер уңыш җыеп алынган. Безнең район җирләре өчен әйбәт инде бу. Шул уңай белән райком район алдында җыеп уңыш бәйрәме үткәрергә әзерләнә. Ул бәйрәм тантанасына өлкә комитеты секретаре белән авыл хуҗалыгы министры да килергә тиеш. Үзләре вәгъдә биргәннәр иде. Андый зур җитәкчеләр безнең якларда ялан сайын килеп тормый. Гомумән, андый иптәшләрнең килүе район өчен һәр вакыт зур вакыйга. Гали Даутович шуңа бик куанып, шатланып, ниһаять, безне орышырга түгел, мактарга киләләр дип, кунакларны лаеклы каршылау хәстәре белән мәшгуль иде. Бер яктан, мул уңыш җыеп алу шатлыгы, икенче яктан, кадерле кунаклар катнашында үткәреләчәк тантана куанышы. Шулар икесе бергә килеп кушылгач, түзмәгән Гали Даутовичның йөрәге. Иртәгә уңыш бәйрәме дигән көнне инфаркт булып тибүеннән туктаган иде. Менә шундый аяныч хәлдән соң күтәргәннәр иде Шәйхи Шарифуллинны райкомның беренче секретаре итеп. Райком тикле райкомның беренче секретаре булу зур дәрәҗә әлбәттә. Әмма хикмәт дәрәҗәгә ирешүдә генә түгел. Хикмәт ул дәрәҗәне саклый белүдә. Шәйхинең гадәт хулкын, мөмкинлекләрен элек-электән белгәнгә, бу кадәр зур йөкне тартып бара алыр микән, серлегеп китмәс микән дип шикләнеп куйган идем мин. Үткәннәрне янә исенә төшереп, тагын миңа каныкмас микән дип хәүфләнгән дә идем. Күңел дөрес сизенгән икән. Баштан ук бик тикә тотынды Шәйхи.
Үзе секретарь булгач үткәргән беренче җыелышка бер колхоз председателе 2 минутка соңга калып килгән иде. Шәйхи аны трибун янына чакырып китереп, башта бик каты орышты. Аннары бар, синең ише ваемсыз кеше белән минем сөйләшер сүзем юк дип куып кайтарып җибәрде. Мине алай җыелышларда киргәмәде тригәвен. Әмма башка яктан шундый итеп китереп сукты. Ул көннәрне искә төшергәндә хәзердә тәннәр эсселе суыклы булып китә. Районыбыз зур уңыш җыеп алган шул елны безнең колхоз тагын да күбрәк, бөртеклеләрнең гектарыннан уртача 29 центнер уңыш алды. Моңа минем үземнән дә артык Гали Даутович куанган иде. Молодец син, Булат Валиевич, барлык председательләрдә синеке хәтле уңыш үстергән булса, безнең район республикада гына түгел, бөтен Идел буе зонасында беренче урыннарның берсен алыр иде. Молодец, быел обязательно геройга тәкъдим итәбез сине. Син аңа тулысынча лаек дип йөри иде. Хәтта инде кирәкле документларын да әзерләтеп куйган иде. Яшереп торуны кирәк дип тапмыйм. Аның бу ниятенә мин үзем дә каршы түгел, киресенчә куанып, өметләнеп тора идем. Эшләгән эшең бар икән, синең ул эшеңне җитәкчең шулай зурлап тәкъдим итәргә җыена икән, нигә аңа каршы килергә? Инде ничә ел рәттән председатель арбасын тартып барулары җиңел дип уйлыйсызмы әллә? Гел шул колхоз эше артыннан йөреп, гел шул колхоз мәшәкате белән мәшәкатьләнеп узган бит ул еллар. Хәзер мин кайбер көннәрне идарәгә иртәнге сәгать 6ларда, 7ләрдә генә килсәм дә, әллә ни югалтмыйм. Диңгездә йөзә торган карапны гел капитан гына түгел, капитан ярдәмчеләре дә алып бара ала. Колхозны мин тормыш диңгезендә йөзеп барган карапка тиңлим. Председатель ул карапның капитаны. Капитанның ярдәмчеләре булган кебек, минем дә ярдәмчеләрем бар. Алар барысы да. Партком секретаре да, баш агроном Фагыйд Фатхуллин да, баш зоотехник да, баш инженер да, баш бухгалтер да булсын дип эшли торган кешеләр. Мин аларга үземә ышанган кебек ышанам. Чөнки алар агроном Фагыйдтан башкалары барысы да минем күз алдымда үскән. Аннары колхоз исеменнән укырга җибәрелеп, колхоз стипендиясенә югары уку йортларында укып кайткан яшь, энергияле белгечләр. Безнең уңыш бүген дә гел алдынгылар рәтендә йөри икән, бу бер минем тырышлык җимеше генә түгел. Бу барыннан да элек әнә шул ярдәмчеләремнең һәр кайсы үз урынында яхшы эшләү нәтиҗәсе. Безнең заман шундый заман. Җитәкче кеше нинди генә акыллы булмасын, ничек кенә тырышмасын, әгәр ышанычлы ярдәмчеләр юк икән, аның эше алга китмәячәк. Ә минем инде әйткәнемчә ул яктан шөкер борчылырлык урын юк. Ләкин бу бит хәзер шулай. Теге елларда эшләр мактанырлык түгел. Ярдәм итәрдәй белгечләр дә юк, колхозның экономик ягы да бик чамалы иде. Шуңа күрә иртәнге сәгать 4тән өйдән чыгып китеп, кичке 9-10ларга тикле колхоз эше артыннан гел үзеңә чабарга туры килә. Анда да әллә ни майтарып булмый торган иде. Бит минем дә нәкъ бүтән кешеләрнеке шикелле үк үз семьям, бала-чагам, йорт-җирем, мал-туарым бар. Балаларга тиешле тәрбия бирү, шулай ук минем өстәге бурыч. Минем мәсьәләдә минем өскә төшкән җаваплылык зуррак та әле. Председатель балаларына, председатель хатынына, гомумән председательнең тормыш көнкүрешенә авыл халкы аеруча таләпчән, аеруча игътибарлы. Әйтик, гади бер тракторчы малае берәрсенең бакчасыннан 1-2 кыярын яисә берничә алмасын шәлдереп чыкканда тотыла икән, бакча хуҗасы җитешә алса, теге малайның арт ягына берәрне сыпыртып, җитешә алмаса, 1-2 тузлы сүз әйтеп, йодрык сөркеп калу белән шикләнә. Менә синең малаең шундый берәр төрле шуклыкка бара икән. Ул чакта бу хәл бөтен авылга тарала. Яки алыйк укуны. Гади бер колхозчы баласы ишле-дүртле билгеләренә генә укыса, хәтта икелеләр алгаласа да, моңа бер дә алай шаккатып карамыйлар. Инде председатель баласы икеле яисә ишле алып кайтса, зур бер гайре табигый вакыйгага әйләнә. Бу хакта сүз атна буена сузыла. Әле ул шулай сүз килешкенә дә калмый. Ул әле ахыры килеп, синең авторитетыңа да сугырга мөмкин. Озынга сузмыйча гына әйткәндә, четрекле колхоз председателенең хәлләре. Ай-ай четрекле. Әмма бәхеткә каршы семья, бала-чагалар ягыннан мин үзем зарлана алмыйм. Минем Айсылу белән ничек танышканны, ничек кавышканны инде беләсез. Без Кемероводан кайтканда, авыл мәктәбендә укытучылар штаты тулы, Айсылуга укытырга сәгатьләр юк иде.
Үз һөнәре буенча эш килеп чыкканны көтеп ятмыйча, фермада сыер сауа торырга булды ул. Дөресрәге, мин аңа үзем шулай киңәш иттем. Ул елларда әле фермаларда бернинди дә техника мазар юк. Сыерларны кул белән савалар, сыер асларын сәнәк белән җыештыралар, пишәнен күтәреп ташып ашаталар. Суын чиләкләп ташып эчертәләр. Шуңа күрә сыер савучылар бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр фермада эшләргә мәҗбүр иде. Ул чакта аларны сыер савучылар дип тә түгел, просто ферма эшчеләре дип кенә атыйлар. Фермада эшләргә берәү дә алай атлыгып тормый. Кешеләрне җайлап көйләп кенә эшләтергә туры килә иде. Айсылу да минем сүзне тыңлап кына, телләр теләмәсрәк кенә тотынган иде. Әмма тора-бара ул бу эш белән шул тиклем авыгып китте. Мәктәптә урын бушап, укытырга мөмкинлек булгач та, адәм балаларына белем генә түгел, ишәрләренә сөт тә кирәк дип, фермадан китмәде. Шул калудан бер үзлексез 76 елның сентябренә кадәр пенсиягә чыкканчы эшләде. Шөкер, председатель хатыны эшләми, председатель хатыны фәлән дә төгән дип, миңа беркем дә сүз әйтә алмады. Ул яктан минем йөзем ак булды. Әйткән идем микән, эшебез күп, эшебез авыр дип тормадык. 3 бала да табып үстердек әле без. 2 малай, 1 кыз. Малайларның үзем шикелле җиргә бирегеп калуларын, авылда яшәүләрен һәм авылда эшләүләрен теләгән идем мин. Ләкин мин теләгәнчә булып чыкмады. Икесе дә минем гел башыма да килмәгән нәрсәләр белән мавыгып китеп, мин уйлап та карамаган һөнәрне сайладылар. Наиле Казан медицина институтын тәмамлагач, Мәскәүгә барып аспирантурага керде. Шунда укыганда ук кандидатлык диссертациясе яклап, өйләнгән генә иде, киленне дә, үзен дә бирмага 2 елга эшкә җибәрделәр. Аннан кайткач, үзебезнең Казан тирәләренә төпләнерләрме әллә дип өметләнеп торган идем, юк булмады. Бирмадан кайтуларына ук 3 бүлмәле менә дигән фатир биреп, икесен дә Мәскәүдә эшкә калдырдылар. Наилем хәзер медицина фәннәре докторы. Докторлык диссертациясын узган көз яклады. Бер генә атнага килен белән кунакка кайтып киткәннәр иде. Шунда сорадым мин моннан. Булдымы инде күңелем улым? Туйдыңмы инде укудан? Академик булырга исәбең юктыр бит, мин әйтәм. Беләсезме, ни дип җавап бирде ул малай миңа? Академик булу-булмау мәсьәләсен хәзер үзеп кенә әйтә алмыйм ди. Ләкин член-корреспондент булырга исәп юк түгел. Мин хәзер бик зур, бик җитди тикшеренү алып барам. Әгәр шуны әйбәт кенә башкарып чыксам, академиянең член-корреспонденты итеп сайлаулары да бик ихтимал. Яман шишкә каршы дәва эзләү белән мәшгуль ул. Күрәсең, эше өметле барадыр. Өметле бармаса, алай ышанычлы итеп сөйләшмәс иде. Минем Наил буш сүз сөйли торган егет түгел ул. Кече-кечкенәдән үк үз дигәнен итмичә туктамый торган иде. Улы малай турында сүз кузгалган икән, килен турында да әйтеп китми булмый инде. Мәскәүдә туып үскән анысы. Мишәр кызы, Алия исемле. Төскә биткә алай күтәреп алып мактарлыгы булмаса да, бик уңган кыз булып чыкты. Мәскәү университетының чит ил телләре факультетын тәмамлаган. Инглиз, француз телләрен су урынына эчә. Анысы Патрис Лумумба исемендәге институтта инглиз теле укыта. Аның урынында бүтән бер хатын кыз булса, ирем доктор булгач бик җиткән. Миңа институтта гади бер укытучы булып эшләп торсам да, әйбәт инде дип тыныч кына яшәр иде. Ә бу юк. Бу үзе дә әлеге шул тел мәсьәләләре буенча кандидатлык диссертациясе якларга җыенып йөри. Инде яклаганда булыр идем. Балабыз яшь булганга һәм Наил докторлык диссертациясе белән мәшгуль булганга гына тоткарланып торылды ди. Икенче малаебыз Шамил. Үзебездә урта белемне алтын медальгә тәмамлагач, Ленинград университетына барып кергән иде. Анысын шунда аспирантурада калдырдылар. Анысы физик. Эше космос белән бәйләнгән. Анысы да буш кеше булырга тиеш түгел. Аспирант кына булса да, кайран зур-зур 2 фәнни мәкаләсе чит ил журналларында басылып та чыккан инде. Берсен хәтта рәсеме белән үк бастырганнар. Белмим, кемгә охшап алай зиһенле булгандыр, үзлегеннән инглиз һәм немец телләрендә өйрәнгән. Шул телләрнең һәр икесендә дә чатнатып сөйләшә дә, укый да, яза да ала. Үзенең фәнни эше белән шул тикле җинләнгән, 3 елга бер тапкыр авылга кунакка кайтып китергә дә вакыт таба алмый. Бик сагынгач, быел март аенда үзебез аның янына Ленинградка барган идек. Шунда үзенең фәнни җитәкчесе, аның шәйтеп әйтсәк, шефы белән таныштырды бу безне. Шеф дигәне атаклы академик
Константин Михайлович Харитонов икән. Танышу дигәнем шул, Константин Михайлович Айсылу белән мине үз өенә кунакка дәште. Яшерен батырын түгел, Константин Михайловичларга барганда мин андый зур кеше белән сөйләшер сүз таба алырбыз микән? Сөйләшсәк тә, нәрсә турында сөйләшербез икән? Бер-беребезне аңлый алмыйча утырмабыз микән дип шүрләп барган идем. Юкка хәвефләнгәнмен икән. Константин Михайлович безне шундый ачык йөз белән, шундый ягымлы итеп каршылады. Әйтерсең, ул безнең инде күптәнге танышыбыз. Әйтерсең, без заманында аның белән бергә яшәгәнбез дә, соңгы елларда бераз аерылышып кына торганбыз шикелле иде. Иң гаҗәбе менә кайда. Ул агай авыл хуҗалыгына кагылышлы мәсьәләләрне шул тикле әйбәт белә. Безнең сүзне читтән тыңлап торган кеше академик белән колхоз председателе сөйләшә дип түгел, бәлки колхоз председателе белән колхоз председателе сөйләшә дип уйларга мөмкин иде. Яше 60-тан ашкан булса да, яшьләрчә җитез хәрәкәтле, үзендә һавалану дигән нәрсәнең изе дә юк. Өстендәге киеме дә шул без кия торган шикелле гап-гади, йорт җир дирбиясе дә бер дә алай шаккатмалы түгел. Тик кабинетындагы китапларның күплеге генә йорт хуҗасының чыннан да галим икәнлеген әйтеп тора. Башкалары барысы да бик гади, барысы да кешеләрне кичә. Хәтта сөйләшү рәвеше белән дә безнең як русларына тартым. Шуңа күрә миңа айруча якын тыелды ул. Шул хакта мин аның үзенә әйткән идем, мыек астыннан гына көлеп куйды да: "Син шактый сизгер кеше икәнсең, Булат Вәлиевич. Әйе, мин сезнең якташыгыз, Ильиновка авылында туып үскән кеше. Элегрәк ел сайын диярлек авылга кайтып килә торган идем. Менә соңгы 6-7 елда картайла булса кирәк, кайта алганым юк әле", диде. 22-нче дәфтәр. Якташ икәнен дә белгәч, мин Константин Михайловичның академик булуын гел онытып, үземнең бер туган абыем белән сөйләшкәндәй рәхәтләнеп сөйләшеп утырдым. Шунда сүз арасында: "Ничегрәксең, минем малай, кулыннан эш килердәй төслеме? Укып та буш куык булып чыкмасмы икән?" дим. Шамил турында сораштым. Константин Михайлович кулын минем иңгә салды да: "Ул яктан тыныч бул, Булат Вәлиевич. Менә дигән галим чыгачак синең Шамилиңнән. Раз мин аны үземнең шәкертем итеп алганмын икән, димәк, сәләтенә ышанып алганмын. Шамилгә өмет зур минем. Үземә алмарчы итеп әзерләмәк булам", диде. Академик тикле академик шулай зур ышаныч багылап тора икән, күрәсең, нәрсәдер бар инде ул малайның башында. Төпчегебез Тәнзилә әле 10-нчыда гына укый. 10-ны бетерәм дә авылдан бер кая да китмим, әнием шикелле сыер савучы булам, ди. Яшьлеге белән генә модага ияреп кенә шулай йөрүедерме, әллә чыннан да сүзендә торырмы, анысын әйтә алмыйм әлегә. Ни өчен дисәгез, мәктәптә укыган чакларында малайлар да шул формадарак сөйләнә. Олысы синең шикелле председатель булам дип, кечесе шоферлыкка укып чыгам да авылда шофер булып эшлим дип йөргәннәр иде. Үзләре әнә кайларга китеп бардылар. Шулай да мин аларга үпкәләмим. Турысын гына әйткәндә, күңелемнән хәтта горурланып та йөрим әле мин алар белән. Гап-гади бер татар авылында, гап-гади бер татар семьясында туып үскән, гап-гади бер татар мәктәбен тәмамлаган малайлар бер нинди протекциясез, тик үз белемнәре белән шундый дәрәҗәгә ирешкәннәр икән, ул малайлар синең улларың икән, ничек горурланмыйсың, ди. Бу урында мин үзем бик мөһим дип санаган бер мәсьәләгә кагылып китмичә булдыра алмыйм. Безнең якларда гына түгел, гомумән татар халкы арасында мондый фикер йөри. Имеш, югары уку йортларына рус мәктәбен тәмамлаган татар балалары татар мәктәбен тәмамлаган татар балаларына караганда җиңелрәк үтәләр. Шуңа күрә күп кенә ата-аналар үз авылларында татар урта мәктәбе була торып, балаларын 8-нче класстан я район үзәгендә рус мәктәбендә яки якын тирә авыллардагы рус мәктәпләрендә укытырга тырышалар. Мин үзем русча укытуга да, чуарча укытуга да каршы түгел. Ләкин минем бер нәрсәгә иманым камил. Баланың югары уку йортына керү-кермәве аның нинди телдә укуына гына бәйле түгел. Әгәр аның башында белеме бар икән, русча укыганмы ул, татарча укыганмы, марыйча укыганмы, барыбер рус балалары белән бергә үк укырга керә ала. Чөнки
рус урта мәктәбендә дә, татар урта мәктәбендә дә, Марий һәм Удмурт урта мәктәбендә дә укыту программалары бер төрле. Югары уку йортларына укырга керү мәсьәләсе, кабатлап әйтәм, баланың нинди телдә урта мәктәп бетерүенә бәйләнмәгән. Мин моны шуңа шушылай бик ышанып әйтәм. Чөнки кызыксынып, белешеп барганым бар. РАНО мөдире Андрей Ефимович Читров белән күптәнге танышлар инде без. Безнең якларга килеп чыкса, ул минем өйгә кермичә китми. Районга барсам, вакыт булганда мин да аңа сугылып чыгам. Шулай үзе бер тапкыр безгә килгәндә сорадым мин моннан. Районда ничә татар урта мәктәбе һәм ничә рус урта мәктәбе бар, мин әйтәм. Русныкы 9, татарныкы 7 ди бу. Шулай булуы бер дә гаҗәп түгел, чөнки безнең якларда рус авыллары элек-электән күбрәк булган. Хуш, быел урта мәктәпне тәмамлап, югары уку йортларына кергән студентлар саны рус мәктәпләренә уртача ничәшәр кеше туры килә дә, татар мәктәпләренә ничәшәр кеше туры килә дим тегеңә. Хәзер ачыклыйбыз аны, диде дә, үзләренең кадрлар бүлегенә шалтыратып, мин сораган мәсьәләне ачыклап та бирде. Ул елны татар мәктәпләрен тәмамлап югары уку йортларына кергән укучылар саны рус мәктәпләрен тәмамлап кергән укучыларга караганда 5%-ка гына кимрәк иде. 65нче елларда халык арасында йөргән сүзләргә карап, 7-не бетергәч, малайны мин дә рус мәктәбенә бирим микән әллә дип әүле-тәүле булып йөргән чакта сорашкан идем мин моны. Тик Андрей Ефимович җавабыннан соң гына үзебезнең татар мәктәбендә калдырган идем. Күрәсез, ялгышмаганмын. Башы эшләсә, мәктәптә биргән белемне тиешенчә үзләштереп барса, татар мәктәбендә укыган булса да, үзе теләгән вузга керә, үзе теләгән белгечлеккә өйрәнә ул бала. Әнә, минем малайны гына карагыз. Теге рус мәктәбен тәмамлаган булсам, мин дә вузга кергән булыр идем, татарча укыганга гына конкурстан үтеп булмады дип, имтихан бирә алмыйча борылып кайткан балалар һәм баланы русча укытмыйча ялгыш иттек, русча укыган булса, институтка кергән булыр иде дип йөргән ата-аналар үзләренең наданлыкларын аклар өчен генә шулай сөйләшә. Кайсы мәктәптән югары уку йортына күпме бала укырга кергәнен Андрей Ефимович хәзер дә ел сайын исәпкә алдырып килә. Һәм бу мәсьәләдә әллә ни үзгәреш юк. Русча укыганнар да, татарча укыган балалар да нигездә шул бер чама үтәләр ди. Хикмәт баланың нинди телдә укуында түгел, хикмәт баланың ничек укуында, аны ничек укытуда, аңа өйдә нинди тәрбия бирүдә ди ул. Мин аның белән тулысынча килешәм. Ярый, минем максат мәгариф мәсьәләләрен тикшерү түгел, анысын үз белгечләре, социологлар карар. Мин тик үз күзәтүләрем нәтиҗәсендә туган фикерләрем белән генә уртаклашып китүне кирәк дип таптым да, семья башлыгы буларак та балаларым өчен йөзем кызарырлык түгел икәнлеген искәртеп үтәргә генә теләдем. Минем төп сүз мине геройга тәкъдим итү мәсьәләсе хакында иде бит. Әйе, Гали Даутовичның миңа герой исеме бирдерергә ниятләвенә һич тә каршы түгел идем мин. Ул елны безнең районга бер герой бирделәр бирүен. Тик ул исем миңа бирелгән икән дип уйласагыз, бик нык ялгышасыз. Һәм иген уңышы ягыннан, һәм дәүләткә ит-сөт сату ягыннан безнең уңыштан шактый кайтыш булган икенче бер колхоз председателенә Сафин Мустафага бирелде ул исем. Ничек алай килеп чыкты соң бу? Геройга сине тәкъдим итәргә документлар да әзерләнгән иде бит инде, дигән сорау туырга мөмкин. Шуңа күрә алдан ук әйтеп куям. Теләгәндә законны бозмыйча да законсызлык эшләп була икән агайны. Бик ансат. Бик гади генә эшләнә икән ул. Ничек иттерепме? Юллары бик күп төрледер инде аның. Минем белән булган конкрет очракта мәсәлән, менә булай әйткән шәйхи. Бер көнне бюро членнарын чираттан тыш утырышка җыеп ала да, Вәлиевтан башка безнең районнан тагын бер кешене геройга тәкъдим итәргә кирәк. Әйдәгез, шул турыда сөйләшик. Кемдә нинди тәкъдимнәр бар ди. Мөмкинме дип шунда ук район газетасы редакторы сүз ала. Минемчә, Ычкын колхозы председателе Сафин Мустафаны тәкъдим итәргә кирәк. Председатель булып 6нчы елын гына эшләсә дә, эшен әйбәт алып бара. Шуның өстенә үзе яшь, перспективалы иптәш ди. Шуннан ары, ичмасам күңел өчен генә булса да, тагын кемдән нинди фикерләр бар дип сорап та тормый шәйхи. Ярый, эшлекле тәкъдим,
Минемчә, моңа башка иптәшләр дә каршы килмәс ди дә мәсьәләне тавышка куя. Раз, беренче секретарь шулай дип әйткән икән, кем аның белән бәхәсләшеп торсын ди инде. Барысы да ризалык белдереп кул күтәрәләр. Шулай да бюро членнарының берсе, әлеге дә баягы шул РАНО мөдире Андрей Ефимович, без тәкъдим итүен итәрбез дә, тик бер районнан 2 председательгә бирерләрме соң аны дип шөбһәсен сиздереп карый каравын. Әмма Шарифуллин аңа: "Анысы өчен борчылмагыз, иптәш Читров. Мәсьәлә югары оешмалар белән дә килешенгән", дип кырт кисеп җавап бирә. Шуннан соң ниләр булганын тәфсилләп сөйләп торуның кирәге бар микән? Бик авыр кичердем мин бу хәлне. Читтән карап торганда бу ихтимал сәер дә тоелгандыр. Нигә шул тикле ахырырга инде? Герой исеме бирелмичә калганга карап кына дөньяң җимерелмәгәндер бит, диюләре мөмкин. Ләкин андый кешеләргә мин үзләрен минем шул чактагы хәлгә куеп, руслар әйтмешли, минем тире эченә кирип карарга киңәш итәр идем. Дөрес, герой исеме бирелү былай карап торышка адәм баласына берни дә өстәми, акылын да арттырмый, эшен дә җиңеләйтми, материаль ярдәм дә китерми, әмма шул ук адәм баласының матди интересларыннан тыш рухи интереслары, ягъни күңел дигән нәрсәсе дә бар бит әле. Бар гына түгел, шунысы мөһимрәк тә әле аның. Мин һәр вакыт эшемне кешеләргә ошасын дип, кешеләргә файдалы булсын дип эшләргә тырышам. Дөресен генә әйткәндә, шуның өчен яшим, тик шул чакта гына эшләгән эшемнән тәм алам мин. Әгәр син чын күңеленнән тырышасың икән, хәтта ният иткән гамәлең бик үк уңышлы барып чыкмаган чиракларда да кешеләр сиңа үпкәләми. Киресенчә, андый чакта алар синең өчен борчылалар, сине юаталар, сине рухландыралар. Бу чиракта мин авыл халкы турында сүз алып барам. Хей, барометрдан да сизгеррәк ул авыл халкы. Синең күңелеңдә нәрсә ятканын, синең теге яки бу эшкә нинди ният белән тотынганыңны, синең теге яки бу кешегә нинди мөнәсәбәттә булуыңны, сиңа кемнең, бигрәк тә начальствоның нинди мөнәсәбәттә булуын барысында белеп, күреп торалар. Теге елны миңа буласы йолдызның шәйхи аркасында эләкми калуын да белә иде алар. Беләләр һәм үзеннән дә бигрәк алар борчыла, алар кимсенә иде. Әлбәттә мин үземне бик тыныч тотам, бер дә исем китмәгәндәй булып кыланам. Хәлемә керергә, юатырга теләп, сүз әйткән кешеләрне ачуланган булам. Ләкин нишләтәсең аны? Күңел рәнҗи. Гаделсезлек өстен чыкканга күңел үзгәләнә иде. Бигрәк тә әлеге шул миңа карата яхшы нияттә булган колхозчылар алдында кыен иде миңа. Аннары килеп, мәсьәләнең менә бу ягы да бар бит әле. Безнең барлык колхозчылар да мине хөрмәт итә, барысы да миңа хәйрхак кешеләр дисәм, үтә дә бер катлы кеше булыр идем. Ир белән хатыннан гыйбарәт булган 2 кешелек семьяда да бер-берсенә үпкәләшеп йөргән вакытлар була диләр. Ә колхоз тикле колхозда кемнәр генә юганда? Бар шундыйлары тизгеннәрен гел кулында тотып, тиешле якка тарткылап тормасаң, хәзер онтылып китеп, кайда үзеңнеке, кайда колхозныкы икәнен аерып тормыйча, күзләренә чалынган, кулларына эләккән бар нәрсәне йомран шикелле үз куышларына ташу ягын чамалыйлар. Бар шундыйлар колхоз милкенә кагылуын кагылмый, әмма тикшереп күзәтеп кенә тормасаң, үзенә тапшырылган эшне аннан-моннан аттым-төрттем генә эшлиләр дә күбрәк хезмәт хакы кайырырга тырышалар. Бар чамадан тыш куштаны, бар эләкчесе. Андыйларны әлбәттә катырак кул белән аерым бер кысага кертебрәк тотырга туры килә. Алар әлбәттә моны өнәми, чөнки алар үзләренең хилафлык эшләвен танырга теләмиләр. Председатель безне яратмый, шуңа безгә каныга, шуңа гел безне генә күреп, тикшереп тора дип уйлыйлар. Синең эшең әйбәт баруы аларны сөендерми. Киресенчә, алар синең ялгышлык җибәрүеңне көтеп йөриләр. Синең уңышсызлыкка юлыгуың алар өчен бәйрәм. Әнә шундыйлар минем йолдызсыз калуыма бик нык куанышкан иде. Җае туры килгән сайын, менә күрдегезме инде? Булат та булат дип, авыз суларыгызны корытып йөри идегез. Ә бит геройны аңа бирмәделәр. Ник бирмәделәр? Потому что эшен гадел алып бармый. Потому что бөтен кешегә дә бер төрле карамый. Берсен яклый, икенчесен талкый. Хи, җаным, райкомда җүләрләр утырмый анда. Кемнең кем икәнен бик һәйбәт беләләр анда, дип
миңа хәйрхак булган, минем өчен борчылып йөри торган колхозчылар күңеленә дә шик-шөбһә сала иде алар. Әнә шунысы аеруча әрнетә иде йөрәкне. Хәтта шундый минутлар була. Барсына да төкереп, семьяны, бала-чагаларны алып, авылдан чыгып улагасылар килеп китә. Син көнне-төнне белмичә тырышып эшлә дә, синең хезмәтеңне зурлап, сине геройга тәкъдим итсеннәр дә, шул чакта сине күрә алмый, синнән көнләшә торган берәү килеп чыгып, бөтен эшеңне бутап бетерсен дә, шуңа түзеп торып кара әле син. Мустафа Сафинга документлар әзерләргә кушылгач та, герой исеме аңа булачагын аңлаган идем инде мин. Шәйхинең безгә 2 кандидатура күрсәтергә кирәк, мәсьәлә югарыда килешенгән дип әйтүе үз буяу ялганга законлылык төсе бирергә тырышу гына иде. Мин моны шуңа бик яхшы белеп торам. Чөнки таныш алмыйды бу минем өчен. Заманында Хабиб Забиров дигән берәү эшләгән иде безнең районда. Культура бүлеге мөдире иде ул. Яшкә минем тирәләр чамасы. Күпме ашаса да тәненә ит кунмый торган чандыр гына, шәүшәләк кенә, үзеннән югарырак урындагылар кушканны башы белән таш ярып булса да үти, әмма үзеннән түбәнрәк утырганнар алдында үзе дә начальник булырга үлеп ярата торган иде. Сүзгә сыерга мөгез бирмәс дип бер дә юкка әйтмәгән шул безнең халык. Әлеге шул культура бүлегеннән югарырак урынга күтәрелергә күпме генә тырышса да, тәки булдыра алмады шул Забиров. Алай гына да түгел, тора-бара ипләп кенә культура бүлегеннән дә шудырттылар үзен. Район газетасында әдәби хезмәткәр итеп куйганнар иде, анда да эш майтара алмагач, газетаның корректоры итеп күчерделәр дә, әле хәзер дә шунда эшләп йөри. Ярый, бу очракта безгә аның хәзер кайда ни эшләве түгел, безгә аның культура бүлегендә чагында ничек эшләве мөһим. Ул елларда ай-һай гайрәтле иде ул. Телефоннан шалтыраткан чакларында исәнләшеп тә тормастан Забиров сөйли, кем әле бу дип кенә җибәрә иде. Нәрсә турында гына сүз бармасын, мәсьәлә райком белән килешенгән, бу нәрсә райкомда хәл ителгән, моны райком фикере дип аңларга кирәк дип искәртеп куймыйча калмый иде ул. Баштарак мин аның нигә алай дип әйтүе хакында уйлап та тормыйм, ул кушканнарның барысы да райком күрсәтмәсе нигезендә эшләнә торган эш дип кабул итә идем. Тора-бара сизәм, райкомга бөтенләй кагылышы булмаган нәрсәләрне дә райком яки райком секретаре исеменнән таләп итә башлады бу. Хәтта шуңа барып җитте. Бер көнне шалтырата да әйтә бу миңа. Забиров сөйли, кем анда, Вәлиевме, ди. Ачуланмасагыз, әйе, мин идем, мин әйтәм. Карале, ди бу шуннан ары. Синең анда ашаганда теш арасына кысыла торган әйбер мәсьәләсе ничегрәк? Бик свежий генә 10 кило кирәк иде, ди. Ягъни ит сорый бу миннән. Итебез бар иде барын. Шул көнне иртән генә сыер суйдырган идек. 10 килодан дөнья харап булмас, бирергә дә булыр иде. Бушка алмый, дәүләт бәясеннән түләп ала ишуланы. Ләкин бу юлы бер хикмәте бар иде мәсьәләнең. Әле 3нче көн генә бездән 8 кило ит алып киткән иде шушы Забиров. Шуңа аптырабрак калдым мин. Неужели көненә 2 кило ит ашыйсыз сез, иптәш Забиров, мин әйтәм, гаҗәпләнеп. Гаҗәпләнми хәл юк, чөнки тең икәү хатыны белән үзегенә тора булар. Бүтән бер нинди туган тумачалары да юк. Булса шул бер мәчеләре бардыр инде. Шуннан беләсезме, нәрсә ди бу миңа? Шуннан әйтә бу. Слушай, Вәлиев, ди. Әйдә, сүз озайтып тормыйк. Табыйк бер 10 кило. Мәсьәлә райком белән килешенгән, ди. Кунаклар килеп төште дип. Яки анда җәйгә казылык ясап куярга кирәк иде дип, кешеләрчә берәр сәбәп тапкан булып сораса, ачуың да килмәс иде. Бу райком белән килешенгән имеш. Кем белән килешенгән инде ул анда, дим тегеңә. Секунд та уйлап тормады, кем белән булсын? Беренче белән әлбәттә, ди. Минем дә үҗәтлек кузгалды хәзер. Шулаймы мин әйтәм? Кая алайсаң, мин аның үзеннән сорыйм әле шалтыратып. Шулай дидем дә, трубканы элеп тә куйдым. Куеп кына өлгергән идем, тагын шалтырата бу. Булат Вәлиевич, зинһар райкомга шалтырата күрмәгез. Мин булай гына шаярып кына әйткән идем, ди. Шул тикле курыккан бичара, тавышлары нечкәреп, мискенәеп калган. Ярый, Забиров, мин әйтәм. Мин алай хөсетле кеше түгел. Бер юлга кичерәм, ләкин кара аны. Тагын шулай һич кирәкмәгәндә райком исеменнән сөйләнә торган булсаң, яхшылыкка илтмәс.
23-нче дәфтәр. Шуннан соң ул райком исеменнән ит сорамады. Әмма эш буенча сөйләшкән чакларында райком исеменнән сөйләү гадәтен тәки ташламады. Инде әйткәнемчә, хәзер ул газетада корректор булып эшли. Газета корректурасын укыганда берәр җирдә берәр өтернең тиешле урында булмавын яки тиешле булып та куелмыйча калуын тотып алса, әле дә я газетаның җаваплы секретаре, я редактор янына керә дә икән, менә бу өтерне алып ташлыйсы иде бит, райком белән сөйләшенгән дип әйтә икән. Мин ул Зәбиров турында шуңа шушылай шактый иркенләп сөйләдем. Чөнки безнең Шәрифуллин бик үк нигезле булмаган, әмма үзе кирәк дип тапкан фикерне үткәрәсе яисә кирәк дип тапкан эшне эшләтәсе килгән чакларда мәсьәлә югарыда хәл ителгән, моны югарыдан күрсәтмә дип аңларга кирәк дип әйтергә ярата иде. Әгәр кыдырәтемнән килә торган булса, андый кешеләрне җитәкчелек эшенә якын да китермәс идем мин. Үзеңне кимсеткәннәр синең, шуңа булай шәпшисең инде син дип әйтүегез мөмкин. Яшермим, анысы да юк түгел. Минем урында булсагыз, андыйларга үзегез дә рәхмәт әйтмәс идегез дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, әлеге шул Шәрифуллиннар, Зәбировлар бер миңа гына түгел, бөтен җәмгыятебез өчен зыянлы кешеләр алар. Чөнки аларның үз инициативалары, үз фикерләре юк. Шуңа үзләре җитәкләгән коллективта аларның абруйлары булмый. Абруйсыз һәм инициативасыз исә безнең заманда ерак барып булмый. Барырга кирәк. Әнә шуңа күрә алар бик бәләкәй генә мәсьәләне хәл итәр өчен дә югары оешмалар һәм абруйлы җитәкчеләр исеменнән эш йөртергә мәҗбүрләр. Шуның белән алар ул оешмаларның һәм ул җитәкчеләрнең авторитетын да төшерәләр. Мәсәлән, теге елны герой исемен Сафинга биргәч, ни өчен миңа түгел, аңа бирүләрен бик яхшы белеп торсам да, ни әйтер икән дип Юрий Шәйхиннең үзеннән сораган идем мин. Кызармады да теге. Чын күңеленнән минем өчен борчылган булып, да күңелсезрәк килеп чыкты шул. Ләкин нишлисең, обком белән бәхәсләшеп булмый бит. Анда шулай кирәк тапканнар дип тора бу. Күзгә карап алдаша. Үзебезнең партком секретаре Казанга барып, мине геройга тәкъдим итәргә дигән документларның өлкә комитетына кермәвен, гомумән анда минем хакта сүз бөтенләй булмавын ачыклап кайткан иде инде. Шәйхи әнә нәрсә дип ялганлап маташа. Шуннан соң түзә алмадым. Мин синең мәкерле һәм көнчек кеше икәнеңне белә идем, Шәйхи. Шулар өстенә син әле ялганчы һәм куркак та икәнсең. Дидем дә тегенең үзенә барысын да әйтеп тә бирдем. Ачуыннан кара янып чыкты да әйтте бу миңа. Шулаймы? Син әле минем ни эшләгәнне тикшереп тә йөрисеңме? Ярый. Вакытың алай бик күп булса, табармын мин сиңа эш. Шул көннән соң безнең моңарчыда бик үк нык булмаган дипломатик бәйләнешнең соңгы җипләре дә өзелде. Без инде сөйләшмибез генә түгел, хәтта моңгайга-моңгай очрашкан чакларда да бер-беребезне күрмәгәнгә салыша идек. Ул үзен ничек хис иткәндер әйтә алмыйм, әмма булай йөрү миңа ифрат кыен иде. Бер чишмәнең суын эчеп үскән, бер-беребезгә туган тиешле кешеләр ләбасабыз. Икебез дә җаваплы эшләрдә эшләүче җитәкче кешеләр. Теләсәк, теләмәсәк тә бер-беребезгә бәйле, үзара мөнәсәбәткә кермичә булдыра алмый торган кешеләр. Шул ук вакытта безнең арада аерма да бар. Ул миннән югарырак урында утыра. Миңа күрсәтмә бирә ала. Кушканын үтәмәсәм, җавапка тарттыра ала. Мин аңа бер нинди начарлык эшләмәгән чакларда да ул миңа гомер буе аяк чалып килде. Хәзер тагын да ныграк каныгачагы көн кебек ачык иде инде. Әнә бит, мин сиңа эш табармын дип үзе үк янап куйды. Мин буларны бик сизеп торам. Шуңа күрә ул бәйләнерлек сәбәп чыгармаска тырыша идем. Ләкин бәйләнергә теләгән кеше сәбәбен тапмый каламысың? Шәйхи дә озак көттермәде. Әлеге шул соңгы сөйләшүдән соң 2 ай үтте микән, райкомга чакырттылар мине. Шәрифуллинның үзенә түгел, икенче секретарь Имам Хәсәновка. Бардым. Имам Хәсәнов бездә 3нче елын гына эшли. Әмма авыл хуҗалыгы мәсьәләләрен бик шәп белә. Заманында агрономия факультетын тәмамлаган кеше. Шул ук вакытта үзлегеннән дә укып, авыл хуҗалыгына кагылышлы булган яңалыклар белән танышып та бара. Кыскасы, ул нәкъ үзенә муафик урында утыра. Теләсә кайсы председатель белән аяк терәп сөйләшә ала торган компетентлы кеше иде. Кунакка ук йөрешмәсәк тә, үзара мөнәсәбәтләребез начар түгел.
Һәр хәлдә бер-беребезгә фикерләребезне ачыктан-ачык әйтә алыр дәрәҗәдә танышлар идек без. Бу юлы да якты йөз белән кул биреп исәнләшеп каршылады ул мине. Ләкин шул ук вакытта бүген аның үз-үзен тотышында ниндидер табигыйлык җитеп бетми, ниндидер үзгәреш тә сизелә иде. Бүтән вакытларда берәр эш белән дәштерә икән, кайбер начальниклар шикелле бер дә алай шитләтеп уратып тормый. Турыдан-туры төп мәсьәләгә күчә торган иде. Бу юлы исә, гәрчә бөтенесендә бик әйбәт белеп торса да, башта колхоз хәлләре, аннары семья, бала-чагалар турында сорашты. Бүтән чакларда тәмәкене сирәк-мирәк кенә тарта торган кеше бу юлы 10-15 минут эчендә берсен тартып бетереп, икенче сигарет алып кабызды. Ә үзе әйтәсе сүзен һаман әйтми әле. Түзмәдем, үзем ярдәм итәргә булдым. Әйдә, Имам Хасанович, мин әйтәм, көттереп интекмәгез. Миңа күңелсез хәбәр әйтәсегезне күзегездән үк күреп торам. Барыбер бер әйтәсе бит инде аны. Әйтегез. Алайса, менә булай, диде дә мәсьәләне аңлатып бирде бу миңа. Безнең районда механикалаштырылган куян фермасы оештырырга ниятләгәннәр икән дә, шул эшне безнең уңышка йөкләргә булганнар икән. Бер караганда, алай котышырлык хәбәр түгел иде бу. Оештыруга килгәндә, шөкер, тәҗрибә бар. Заманында тавык фермаларында, каз, үрдәк фермаларында һәм әлеге шул куян фермаларында тотып караган кешеләрбез. Суыгыз бармы? Тәрбияли алыр чамагыз бармы дип сорап тормыйлар. Өстән йөкләмә китерәләр дә, теләсәк, теләмәсәк тә шул йөкләмәне үтәргә тиеш була идек. Бездә су мәсьәләсе шактый четерекле. 2-3 чишмәдән башка авыл тирәсендә һич нинди елга, күл булмаганга, үрдәк, каз үстереп кытая алмадык. Тиешле шартлар тудыра алмау аркасында куян фермасында әллә ни үрчетеп булмады. Шулай да аларын бөтенләй үк бетермәгән идек әле. 100-120 башлап асрап килә идек. Сатар өчен түгел, колхозның кунак өен ел буе эшләтеп торырга туры килә. Безнең заманда колхоз эшен алып бару өчен 100 төрле оешма, 1000 төрле белгеч белән хезмәттәшлек итәргә кирәк. Шуның өстенә инде әйткәнемчә, еш кына артистлары, журналистлары, район начальствосы да килгәләп тора. Аларның барысын да кешечә әйтеп урнаштырырга, әйбәтләп ашатырга, ишертергә кирәк. Колхозга килеп тә свежий ит ашатып җибәрмәсәң, нинди кунакчылык була инде ул. Ә безнең сарык фермабыз юк. Көндә сайын сыер яки танагына да суеп торып булмый. Дөрес, тулайым алганда елына 75-80 сыер суймыйча калган юк безнең. Уртача алганда 4-5 көнгә бер сыер туры килә. Ләкин бу шулай тигезләп бүленеп график белән эшләнми. Язгы чәчү көннәрендә, урып җыю чырларында мәсәлән, кимендә 2 көнгә бер сыер суйырга туры килә. Кышкы айларда аена 2 белән калган чаклар була. Менә шундый чакларда килгән-киткән кунакларга куян ите дә бик ярап куя. Шуңа асрата идем мин теге 100-120 баш куянны. Ләкин алар колхозга табыш китерми. Мин куян фермасында ачарга һич тә җыенмыйм. Дөрес, тиешле шартларын тудырып, чын-чынлап тотынганда, куян асрап та табыш алырга мөмкин икәнлеген яхшы белә идем мин белүен. Питрәч районының Кәшәк совхозына махсус барып, моның шулай булуын үз күзем белән күреп кайтканым бар. Ләкин ул совхоз республикада куян асраудан табыш алуга ирешкән бердән-бер совхоз. Алар дәрәҗәсенә ирешү өчен өр-яңа таш биналар төзергә, дөнья кадәр акча тотырга кирәк иде. Ә безнең ул чакта андый мөмкинлек юк. Чөнки без 600 баш сыерга комплекс төзеп ятабыз. Аның әле яртысы да эшләнеп бетмәгән иде. Шушындый хәлдә тагын куян комплексы төзергә дә алыну һич тә файдалы булмаячак иде. Кем башына килгән уй бу дип сорамыйм, чөнки моның Шәйхулла Шәрифуллович идеясе икәненә шигем юк, диде мин Имам Хасановичка. Әйтегез әле, минем урында булсагыз, сез ни дияр идегез хәзер? Неужели ул бер колхозда бер юлы 2 зур комплекс төзү мөмкин булмавын белми инде? Имам Хасанович минем хәлне аңлый иде булса кирәк. Тавышын бер дә күтәрмичә генә, анысын әйдә, без тикшереп тормыйк инде. Ә менә синең урында булсам, мин бу ишракта карышып азапланмас идем. Бер авылда туып үскән кешеләр. Беләсең бит аның холкын. Булай гына риза булмасаң, ул сине бюро карары белән мәҗбүр итәчәк, диде. Шушыннан соң сүз көрәштерүдән мәгънә чыкмаячагын белсәм дә, чак кына булса да кешелеге булган кеше
минемчә аңа ук барып җитмәс, дидем дә авылга кайтып киттем. Берничә көннән райком бюросының районда елына 25 тонна куян ите җитештерә торган механикалаштырылган куян фермасы төзергә һәм аны уңышта төзергә дигән карары килде. Әйтеп кенә кушылган эшне соңгарак калдырып үтәп була. Яртысын гына үтәп калырга була. Кайбер очракларда хәтта вәгъдә биргән килешкенә котылырга да мөмкин. Дөрес, андый чакта баштан сыйпамыйлар. Берәр киңәшмәдә я бик әйбәтләп тир бәреп чыкканчы тиргиләр яки шелтә белдерәләр. Булары да күңелле хәл түгел әлбәттә. Булары да нервны какшата, иптәшләрең алдында, халык алдында йөзне кызарта торган нәрсәләр. Ләкин шулай да гаеп үзеңдә булгач, буларына ничек тә түзәсең. Ә менә бюро карары белән икләтелгән эш, анысы инде җитди әйбер. Анда инде тартып сузып, ярым йорты эшләп кенә котыла алмыйсың. Чөнки эшләнергә тиешле эшнең күләме дә, вакыты да карарда конкрет күрсәтеп куела, андый чакта эшнең барышын даими тикшереп торалар. Бездә куян комплексы төзү турындагы карарда барысы да конкрет билгеләнгән. Без аны 1 ел эчендә төзеп бетерергә тиеш идек. Ә бит ул гади корылма гына түгел, махсус проект белән эшләнгән, ел буе гел бер төрле температура саклана торган микроклиматлы, тулысынча механикалаштырылган корылма булырга тиеш. Ә безнең кулда аның ни проекты, ни төзү материалы юк. Җиһазлар турында әйтеп тә тормыйм. Чөнки аларын Татарстанга да бөтенләй чыгармыйлар. Аларын каяндыр Чиләбе өлкәсеннәнме, Магнитогорск тирәсеннәнме юллап алып кайтасы диделәр. Юк, көн-төн гел шуның артыннан гына йөргәндә дә 1 елда гына башкарып чыга торган эш түгел иде бу. Моның шулай икәнлеген Шәйхи бик яхшы белә иде әлбәттә. Карарга каршы килеп булмый. Ләкин инде әйттем, аны үтәү дә мөмкин түгел иде. Ни эшләргә? Югарыга мөрәҗәгать итеп караудан мәгънә чыкмаячак. Бу юлы анда мине хаклы дип табып, мәсьәләне үзгәрттерсәләр дә, Шәйхи миңа бәйләнергә тагын әллә нинди сәбәпләр табачак. Уйладым да, каршыда килмәскә, эшкә дә тотынмаска булдым. Кайчан төзи башлыйсың дип сораганга җавабым әзер. Кыш өстеннән фундамент сала башламыйлар. Карлар китеп, җирләр эресен инде. Әзерлек эшләре бара, төзү материаллары ташыйбыз дим. Материалны чынлап та ташыйбыз. Тимер-бетон әйберләрне Казаннан, кирпечен каян тапсак шуннан, я район үзәгендә кирпеч заводыннан, яки күрше өлкә заводларыннан, ләкин алар берсе дә куян комплексы өчен түгел, барысы да төзелеп ята торган сыерлар комплексы өчен ташыла иде. Ул арада вакыт һаман үтә торды. Көзен җылы якларга киткән кышлар әйләнеп кайтып, оялары сакланганнары ояларын яңартты, оялары булмаганнары яңа оялар кырды. Кичке тынлыкларда көмеш шөлдер тавышлары чыгарып, гөрләвекләр акты. Җир үзенең кышкы ак мамык юрганын ачып ташлап, җәйге яшел хәтфә юрганын ябынырга кереште. Дөнья сайрар кошлар тавышы, ярылган бүре, шымыр чәчәге исе белән тулды. Каеннар үзләренең сыек яшел өрфия бөркәнчекләрен иңнәренә әлде. Язгы ташу сулары җир йөзен генә түгел, әйтерсең лә күктәге болытларны да юып алып китте. Һавалар чистарды, биегәйде. Сулыш алулары җиңеләйде. Табигатьнең бу биек үзгәрешен кешеләр генә түгел, хайваннар да сизенә. Көтүгә, иркенлеккә чыкканнарына куанып, сыерлар, таналар я кыйрык чәнчеп чабышып китә, яки туктап, үзара сүзешеп, шаярышып ала. Аларның шулай җиңеләешеп китүләренә ачуланган атлы булып та, шулай ук куанып та, күкрәк түреннән чыккан калын тавыш белән у дип үкереп, ара-тирә тукталып, берсе-берсе яртышар пытлы каты тояклары белән җирне тырнап, колхозның нәсел үгезе Черчилль йөри. Ишек алларында тавыклар кытаклаша, берсеннән-берсе уздырырга тырышып, әтәчләр кычкырыша. Ләкин авыл халкының табигатьтәге хозурлыкка сокланып утырыр чагы түгел иде бу. Вакытны минутлап саный торган көннәр иде. Каян куян комплексы турында уйлау, хәтта сыерлар комплексын төзүдә эшләүче кешеләрнең дә байтагын алып торып, кайсын чәчүлек ташырга, кайсын орлык салып барырга, чәчкич артына бастырып куярга туры килгән иде. Әнә шундый уттай кызу эш барган көннәрдә дә Шәйхи Шәрифуллович мине онытмый. Үз холкына тугрылыклы калып, гел искә алып, гел борчып тора иде.
Аның хакында сүз булай да шактый сузылды. Шуңа күрә аның вак-төяк хикмәтләренә тукталып тормыйм. Әмма әлеге шул язгы чәчү вакытында булган бер вакыйганы сөйләмичә үтә алмыйм. Безнең якларда карабудайның гомергә дә мактап телгә алырлык уңыш биргәне юк. Бирмәячәк тә. Җирдә дә, кешеләрдә дә түгел моның сәбәбе. Тишелүен әйбәт булып, бөркелеп тишелә ул. Үсүен дә шәп үсә. Чәчәк аткан вакытларында бөтен кырны ап-пак итеп диңгез булып утыра. Орлыклануына да зарлана торган түгел. Ә менә орлыгы тиешенчә тулып, өлгереп җитә алмый. Чөнки безнең якларда җәй җитеп бетми кала аңа. Менә шуңа күрә дә карабудай белән артык мавыкмый идек без. Чәчүен чәчәбез, ләкин ассортимент тутырыр өчен ник чәчмәдегез дип әйтмәсеннәр өчен генә чәчәбез. Күп дигән елны да 70-100 гектардан арттырмыйбыз. Ул елны да шул чамадан арттырырга исәп юк. 100 гектар планлаштырган идек. Язгы чәчүгә чыгар көннәрдә республика җитәкчеләреннән берсе карабудайның кирәклеге һәм файдалы азык икәнлеген әйтеп, аны күбрәк чәчәргә һәм уңышын арттырырга чакырып, газетада зур гына мәкалә белән чыккан иде. Ул мәкалә Шәйхи Шарифуллович күңеленә бик тә хуш килгән иде булса кирәк. Шул көннәрдә үк председательләрне җыеп, районда карабудай чәчү мәсьәләсе буенча семинар киңәшмә уздырды. Төп докладны Шәйхи үзе ясады. Доклады газетада басылган мәкаләгә нигезләнеп язылган иде. Әмма ул аны шундый итеп сөйләде ки, әйтерсең, карабудай мәсьәләсе тик аның шәхси инициативасы белән генә күтәрелгән. Әйтерсең, кешелек дөньясының ары таба яшәү-яшәмәве тик шул бер карабудайга гына бәйле иде. Шул ук киңәшмәдә кайсы колхозга күпме карабудай чәчәргә конкрет заданиеләр дә бирелде. Безнең колхоз үзебез планлаштырылган 100 гектар урынына 200 гектар чәчәргә тиеш икән. Кайтып, агроном Фәгыйть партком секретаре белән ишәүләп киңәшләштек тә, без үзебезнең планны үзгәрешсез калдырырга булдык. Чәчү беткәннең икенче көнне үк безне фаш итеп мәсьәләне бюрога куйдылар. 24-нче дәфтәр. Учет карточкасына язып, миңа шелтәнең катысын чәбәделәр. Тагын бер генә тапкыр шуңа охшашлы хәл булса да, партиядан чыгарылырга дип, соңгы тапкыр кисәтеп куйдылар. Гаеп үзеңдә булгач, кешегә үпкәләр урын юк иде. Ләкин шул ук вакытта үземне алай бик зур гөнаһлы итеп тә санамыйм мин. Чөнки Шәйхи урынында бүтән бер кеше секретарь булган булса, әлбәттә баштан ук ачыктан-ачык сөйләшеп эш иткән булыр идем. Ә Шәйхигә ничек әйтәсең? Шуннан ары мин үземне төпсез упкын буендагы тар гына сукмактан баргандай хис итә башладым. Чөнки куян комплексы төзү махсус карар белән минем өскә йөкләтелгән. Ул карарда күрсәтелгән срокның инде яртысы үтеп бара. Ә безнең әле аны төзергә керешкән дә юк. Сыерлар комплексы белән дә башлар катып беткән. Әле тегесе, әле монысы җитешми иде. Колхоз эшенә зыян килмәсен дигәннәрдерме, әллә кызу эш барышында үзе чиләнсен әле дигәннәрдерме, урак өстендә ул мәсьәлә белән борчымадылар. Игеннәрне җыеп бетереп, көзге чәчүләрне тәмамлагач кына чакырттылар мине райкомга. Уян комплексын төзү барышы турындагы отчет белән. Ләкин эшләмәгән эшкә ничек итеп хисап бирмәк кирәк? Алдашуның яхшыга алып бармавын мин инде яхшы беләм. Аннан теләсәң дә алдашу мөмкин түгел. Иртәгә бюро буласы дигән көнне райком инструкторы колхозга махсус килеп, барысында үзе тикшереп күреп киткән иде. Бюрода бу юлы миңа сүз биреп тә тормадылар. Теге инструкторның информациясын генә тыңладылар да, бюро карарын үтәмичә, район күләмендә мөһим эшне куян комплексы төзүне үзгән өчен дип партиядан чыгарырга дигән карар кылдылар. Эшемдә калдыру-калдырмау мәсьәләсен хәл итүне колхоз идарәсенә йөкләргә булдылар. Әнә шулай итеп, минем ничә еллык хезмәтем бик ансат кына нибары берничә минут эчендә бөтенләй сызылып ташланды. Моның белән килешү әлбәттә мөмкин түгел иде. Моны хәтта күз алдына да китереп булмый иде. Минем бит бер кайчанда партиягә хилафлык итү уем булмады. Һәр эшемне әйбәт итеп, илгә, кешеләргә файдалы булсын дип эшләргә тырышып йөргән кешеләр баса мин. Хәзер төпсез упкынга төртеп төшерелүдән дә яманрак иде бу. Упкынга төшкән кеше ичмаса, ташка бәреле дә шуның белән бетә. Булай син үзең турындагы бөтен гайбәтне ишетеп, моңарчы сине яратмаган
синең егылуыңны көтеп йөргән адәмнәрнең тантана итүләрен күреп торырга мәҗбүр булачаксың. Үзеңнең гаепле булуыңны танысаң бер хәл. Ул чакта кешеләргә күренүе уят булса да, түзәр идең ничек тә. Ләкин менә күңелеңдә һич нинди явыз ният булмаганда, бөтен җаның тәнең белән гомуми эш өчен тырышып йөргәндә шушы хәлгә калу. Мин хәмер белән бер кайчанда мавыккан кеше түгел. Дөрес, бәйрәм-сәйрәмнәрдә, мәҗлесләрдә тоткалыйм. Ә булай тик томалга эчүгә үземнең дә исем китми, бүтәннәр эчкәнне дә яратмыйм. Ә менә ул көнне гомеремдә беренче тапкыр нык итеп эчтем мин. Аек килеш кайтсам, Айсылуга да, авыл халкына да күренергә йөрәгем җитмәячәк иде. Әйткән идем микән, минем бер вакытта да шофер белән йөргәнем юк. Машинаны үзем йөртәм. Ул көнне дә райкомга ялгызым гына килгән идем. Ебеткә кереп, бер шешә коньяк алдым да, район үзәгеннән чыгуга машинаны туктатып, тутырып бер стакан җибәрдем. Башка чакта бер стакан түгел, бер рюмка эчсәң дә шундук башка китә торган иде. Ә бу юлы әллә эчтем, әллә юк. Нинди зәһәр нәрсә үзе, ләкин зур кайгыны ул да тиз генә ала алмый икән шул. Ә алдырып торасы килә. Иш югы өйгә кайтып, Айсылуга барысын да аңлатып биргәнчегә тикле генә булса да, онытылып торырга кирәк иде миңа. Тагын бер стакан салып эчтем. Тик шуннан соң гына баш миен туктаусыз бураулап торган нишләргә дигән уйны читкә куып, юанычлы уйлар агыла башлады. Ул кадәр хафаланма Булат. Баш ярылып күз чыкмаган бит. Намусың чиста бит синең. Бүтән тәнгә ниндидер бер рәхәт изрәү җәелде. Иссе булып китте. Күлмәк изүенең өске сәдәфен ычкындырырга һәм машинаның ян тәрәзәсен төшерергә туры килде. Сулыш иркенәйде, дөнья киңәйде, ләкин булай онытылып узак утырырга ярамый. Теләсәң, теләмәсәң дә авылга, Айсылу янына кайтырга кирәк иде. Тагын башка килеп кергән нишләргәдән кытылып торыр өчен кычкырып җырлый-җырлый кайтырга чыктым. Сибелә чәчем, сибелсә калыр әле. Дошманнар утка салса да, дусларым калыр әле. Районнан безнең ыргага кайтышлый урман буеннан үтәсе. Үзебезнең колхоз урманы ул. Зур түгел, ләкин гаҗәеп матур. Алда әйткән түгәрәк күлебез дә шул урманда. Эшемдә күңелсезлек килеп чыгып, кәефем киткән чакларда мин шунда барып, җәй көне булса, күлдә су кыйынып, яз булса, кышлар сайравын тыңлап кайтам да, борчуларым басылып, күңелем тынычланып китә торган иде. Бүген дә шунда сугылып китергә булдым. Күл өсте көзге шикелле тип-тигез иде. Тик ара-тирә балыклар сикергәләп кенә, ул көзге өстен бераз шадраландырып куйгалыйлар. Урман тып-тын. Әле кайчан гына агач яфраклары бар да яшел иде. Бүген әйтерсең сабан туена җыйналган авыл кызлары. Һәр кайсы үзенә бер төрле матур итеп бизәнгәннәр. Рәңгеләр алтын таҗ сурәте төшерелгән яңа күлмәк кигән. Карама һәм илмәләр кызгылт шәмәхә шәл бөркәнгән. Кайыннар су кыйынып чыкмакчы булып күлмәкләрен салганнар. Алтын белән өртелгән тулымнарын таратып җибәргәннәр дә, алдан суга керергә берсенең дә йөрәге җитмичә, чирканышып, бер-берләренә сыенып туктап калганнар. Агай, әйдә, башта син кирип кара әле дип, мине көтеп торалар шикелле иде. Көне шактый салкын булса да, ул сылуларның сүзен тыңламыйча булмый иде. Чишендем дә, күлгә чумдым. Башта бер өтеп алды да, йөзә башлагач алай түзә алмаслык ук салкын түгел иде. Әйдәгез шибәрләр, курыкмагыз, төшегез күлгә дә, кыйыныйк бергәләп, көннәр җылыга таба бармый, бәлки быел бүтән кыйынырга да туры килмәс. Юнып, чистарып калыгыз дип чакырып карасам да, кайын кызлары бик салкын шул дип суга кермәделәр. Син дә озак торма агай, салкын тияр, я буыннарыңны көзән җыерыр да батып китәрсең дип, мине дә тизрәк чыгарга өндәделәр. Ләкин мускулларның көзәнгә бирешергә исәбе юк. Үз ихтиярым белән батасы килми. Алай батарга ярамый иде. Чөнки аңлы рәвештә үз-үзеңне үтерү минемчә егетлек түгел. Куркаклар гына шулай үз-үзенә кул сала. Мин үземне бер кайчан да куркак дип санамадым. Курыккан, каушабрак калган чакларым булгандыр. Әмма куркак кеше түгел идем мин. Һәр хәлдә үземә үзем кул салырлык ук куркак җан түгел идем. Иртәгә ни эшләргә? Алга таба ничек яшәргә икәнен дөрес белмим.
Алар минем өчен караңгы төн. Әмма үзем теләп бу дөньядан китәсе килми иде. Су кыйнып чыгу ярады. Әйтерсең, авыр кайгымның да бер өлеше шул күл суында юылып калган иде. Суга чумганда шунда батып калсам иде дип теләгәнем өчен миңа хәзер уят булып китте. Нигә шул тикле ахырасың син, Булат? Кеше үтермәгән, җәмәгать милкен урламаган, берәүне дә нахакка рәнҗетмәгән. Ә бит заманында урлап тотылган, гомере буе сине рәнҗетеп килгән шәйхи дә яши әле бу дөньяда дип юатырга тырыштым мин үземне. Су кыенганда хәмер парының да байтагы юылып калган иде бугай. Фикерләрем яктырып, башым сафланып киткән иде. Хәзер инде миңа өйгә кайтырга да ярый. Хәзер мин шактый тынычланган идем. Алай гына да түгел, хәзер мин үземне җиңелгән итеп түгел, җиңүче итеп, батыр итеп хис итә башлаган идем. Түгәрәк күл буеннан кайтырга кузгалганда, минем ул хисләрем күңелемә генә сыешып тора алмыйча җыр булып тышка барып чыккан иде. Урманнарга кирсәң, сызгырып кер, селкенмәгән агач калмасын. Урманнарда йөрсәң, өздереп йөр, өрекмәгән дошман калмасын. Юлы да тар түгел, теләсән инде йөк машинасы белән рәхәтләнеп йөрерлек. Кояшы булмаса да, көне дә яп-якты. Машинаны да алай артык куып бармый идем. Ләкин шул чак мин килеп җиткәнче юлны аркылы чыгып калырга теләп, әмма бер дә алай ашыкмыйча салмак кына чабып барган аналы-балалы пошиларны күреп алгач, шуларны таптатмас өчен тормоз саласы урынында каушап калып, машинаны читкә бордым. Анда үлән арасында юган гына имән төбе булган икән. Рульгә бәрелеп үземнең бер кабырга сынган, ә машинага әллә ни зыян килмәгән. Алгы уң канаты янчелгәндә бер фарасы гына ватылган иде. Шулай да бу нәрсә минем язмышны шәйхи теләгәнчә хәл итү өчен тагын бер саллы сәбәп булды. Үзенә йөкләтелгән эшне үзүе өстенә колхоз машинасы белән пошилар куып, авария ясап йөргән кешенең колхоз җитәкчесе булырга хакы юк дип, мине эшемнән дә чыгардылар. Шуннан ары ниләр булганын, үземнең нинди хисләр кичергәнемне тәфсилләп язып торуның кирәге юктыр дип саныйм. Раз, мин бүгенге көндә шул ук уңыш колхозының председателе булып эшлим икән, партиягә кире кайтарылганмын икән, хөкүмәтебез мине орден белән бүләкләргә лаеклы дип тапкан икән, димәк безнең партия кемнең кем икәнен аера белә. Димәк безнең илдә хезмәт кешесенә кадер-хөрмәт зур. Димәк, ничек кенә тырышса да, шәйхи мине таптап китә алмаган дигән сүз иде инде бу. Шулай булгач, эшнең ничек итеп партиянең өлкә комитетына барып җитүен, аны тикшерү өчен нинди комиссияләр төзелүен, ул комиссияләрдә кемнәр булганлыгын сөйләп торуның хаҗәтен күрмим. Тик шунысын гына искәртеп китәм. Барысы да гадел кешеләр иде алар. Миңа кагылышлы бөтен нәрсәне бик җентекләп, инәсеннән җибенә кадәр тикшерделәр. Шуңа күрә мәсьәләне хәл итү шактый озакка, 3 айга якын сузылды. Әнә шул ни булыр икән дип көтеп, эшсез йөргән көннәрдә 21 килога кимедем мин. Үземнең үзгә күренеп торган гаебем юк икәнен дә сизеп торам бит инде югыйсә. Ә шулай да ай-һай нык уйландыра һәм шөбһәләндерә икән ул андый чакта. Бик белеп торам. Ә шәйхине ни эшләттеләр, ул хәзер кайдасың дисез инде сез. Үзегезгә мәгълүм, беренче секретарь итеп аны вакытлыча гына билгеләп торганнар иде. Чираттагы партконференциядә аның урынына бүтән кешене, Азат Миңнулловичны сайлап куйдылар. Казан, Малеевка, Ромашкина. 1976-1979 еллар.